Қонсыз иде әзіл. Шул қонсызлығы, ертқышлығы арқасында хатыны Мөнирә аңардан ниләр генә күрмәде. Күзе аларган ире җикеренә башлау белән, балалары бәләкәй чакта сабыйлары белән бергәләп күршеләренә кереп качсыннармы, сәндерәгә менеп поссыннармы, шулай үтте көннәре. Балалар үсеп чыгып киткәч, күп вакыт качалмый да кала иде Мөнирә. Күзе акайган Газраил хатынның чәченнән урап тотып кына ала да, идәндә сөйрәп, типкәләп йөртә. Кара янмаган җирен калдырмый. Эчмәгән чагында да үртәләп кенә йөргән әзилнең авызына тамчы аракы килеп кердеме, астан карап күзләрен алартып корбанын эзли дә башлый. Корбаны шул төелеп беткән хатыны инде. Мунча ишек алдында сепарат айыртып торган чагымы, сыйыр савып утырган мәлеме, сөтле чиләген тибеп кенә очыра да, тагын чәченнән урап тотып ала. Әзилнең бар уңышсызлыгы өчен Мөнирәне гаепләп, токмаклый типкәли дә башлый. Чәчемә каныкты бит, кисеп кенә ташлыйммы соң түтәкәем, толымнан өстерәп яра бит, дип күрше Нәсимә әбисенә кереп, идәнендә тәгәрәп елый иде Мөнирә. Теге Газраиле аты белән колхоз эшенә чыгып киткәч кенә керә анда. Ул өйдә чакта кешегә керү түгел, башымны борып күршеләр ягына карарга да ярамый. Ачуына бүселеп кенә йөри әзил. Яшьтән шулай булды. Бөркет булып очалмаганына гаепле кешесен өйләнгәч тапты. Ул Мөнирә булды. Атасы сугыштан кайтмаган әзилнең ачуы бәләкәйдән кайнап, анасына да сүзеп кенә карар, сөйләшмәс бер бәндә булып үсте. 7 классны бетергәч, әзил дә, Мөнирә дә колхозда эшли башлады. Сөйләшмәс әзил яучы җибәргәндә, кызга 17 генә тулган иде әле. Атасы фронтта хәбәрсез югалган Мөнирәнең абыйсы белән җиңгәсе аналары янында төпләнеп яшәгәнлектән, кыз бала кияүгә чыгып, үз дөньям белән яшәрмен дип тәкъдимгә каршы килми. Анасы гына, әтәң исән булса, укытыр иде балам, бәхетең булсын инде дип уфырып бирде. Эшкә батыр булды әзил, тик әз генә уңышсызлыгын да Мөнирәдән күрде. Биянай мәрхүмәсе араларына кереп, киленгә сукма дип гәүдәсе белән Мөнирәне ничә тапкырлар каплап, суктырмаска тырышты. Анасының беләгеннән генә тотып, читкә алып куя да, күңеле булганчы хатынын типкәли иде Газраил. Бер почмакта тәүге балалары, уллары елап утырса, икенче якта идәндә Бияна үкседе. Хәлсезләнеп идән уртасында тукмалган хатын ятып кала. Хәсис ихатага чыгып, тәмәке тарта, сүгенә иде. Шундый мәлләр бик еш булды. Икенчегә авырлы иде Мөнирә. Шундый тукмалуларның берсендә идәндә кан эчендә ятып калды ул. Биянасы бәрәңге бакчасыннан чүп утап, тавыкларына шул үләннәрне салып кергәндә, күлмәк итәге лышмак кан булып, килененең баласы әрәм булганын шунда ук аңлады. Әйтмәделәр инде, әзил тукмап баланың башына җитте дип. Ул юлы Мөнирә дә больниста озак ятты. Кайтуына Биянасы үлем түшәгенә егылган. Йөрәк белән китеп бара Биянакае. Улларына 8 яшь булганда кыз балалары дөньяга килде. Тормышлар үзгәрмәде. Анасы янына барып, куну түгел 2 сәгатькә барса да өйдә олы тавыш купты. Җиңги кырында бик көтеп тә утырмыйлар иде инде Мөнирәне 2 баласы белән. Инде хәзер анасының дөньялыктан китүенә дә бик озак. Балалар да үз тормышлары белән читтәләр. Әзилнең гадәте үзгәрмәде. Ирлек көче бетә барган сайын аның явызлыгы артагына барган сыман тоела иде Мөнирәгә. Мин сине бәреп үтерәм дә асып куям. Үзе бауга менгән дип әйтәчәкмен, дигән сүзләрен балаларына әйтә алмады хатын.
Күрше әбекәйгә кереп, түтәкәйем, шулайлар дип әйтә, шул җаһил кулыннан гына үтәрмен микәнни? И гомерем кыйналып узды, мине типкәләгән аяклары, шәшемнән сөйрәгән куллары ни күрер икән? Дип әбинең идәнендә тәгәрәп елады. Тозлы сазда пешән чапканнар иде. Бүген шуны җыярга төштеләр. Авыртынган тәннәрен чак кузгатып, Мөнирә агач тешле тырмасы белән пакослардан күбә җыйды. Үгезнең күзе аларганын күрмирәк калдымы? Күрсә дә кая йөгереп качасың инде? Җүнләп җыймыйсың пешәнне үшән дип, Әзил бергә үреп салган толымыннан урап тотып талды. Корбанына ташланган йырткыч сыман хатынының толымы белән муенын урап кысты. Җаһилнең күзләрендә ниндидер йылмаю чаткылар уйнады. Мөнирәнең кулындагы нык итеп кыскан тырмасы кинәт шуып төште. Гомер буе тукмалып яшәгән, битәрдән башканы ишетмәгән, күрмәгән хатын инде тын алмый иде. Кичкә табан Әзилнең бер йөк пешән төяп кайтканын күрделәр авылдашлары. Күрше әби кәҗәсен җитәкләгән килеш пешәнле йөккә юл бирде. Шунда арбага төялгән пешән арасыннан Мөнирәнең ялан тәпиенең бармакларын шәйләп алды ул. Бәрәш, илаһым, Мөнирәне пешән астына сузып салып алып кайтып бараласың, дип кәҗәсе янына чүкте. Тавышын чыгармады. Өйенә кереп бикләнеп, дер калтырап, белгән дуаларын кабатлады. Төнге 12-ләр иде. Күршеләрнең йөгергәләп Әзилләргә кергәнен, күптә үтми милиция машинасының килеп туктаганында тәрәзә аша посып кына күзәтте әби. Мөнирә яңа мунчаларының шырмасында муенына бау сабган дип, хатын кызның акырып елап чыкканында тәрәзә аша гына ишетте әби. Тәки баланың башына җитте Газраил дип, төне буе Мөнирә кереп аунап елаган идәндә үксеп чыга күрше түтәкәе. Ялгыз калып, әллә ничә хатын алып килә Әзил. Тора алмыйлар. Кызу, җүнләп сөйләшә дә белми, дип алары кайтып китә тора. Кышкы салкын бер төндә Әзил эчкән килеш карга ятып йоклый. Исенә килеп шушып өйнә керүен, тик кулларының бармакларын, бер аягын бот төбеннән кисәләр аның. Туңган икенче аягында тунап дигәндәй чак алып калалар. Мөнирәнең исемен кабатлый, әрнүле күз яшьләрен түгеп, озак кына 10 елга якын яши әле ул бармаксыз куллары бер аяк белән генә. Интегә, имгәк булып, җафа чигә. Балалары да кайтмый, алып китеп тә карамыйлар. Шырмада 10 еллап эленеп турган, теге вакытта туңганнан соң киселгән Әзилнең инде кибеп беткән бармакларын һәм аягын үзе җан биргәч, гәүдәсе янына табутка салып, каберенә җибәрәләр.